Әлеге бинаның бір ғасырдан артык тарихы бар. Һәм аның тышкы өлеше, дөресрәге агач өлеше 100 ел элек ничек булган, бүген дә шулай сакланган диләр. Вак орнамент детальләргә кадәр. Калинин урамындагы 13-нче йортны сүтәргә мөмкиннәр дигән сүзләр бер ел элек тарала башлаган иде, ләкин җәмәгатьчелектең күтәрелү аркасында бинага кагылучы булмады. Халык каулышы. Если бы его как-то реконструировали, было бы намного лучше. Мне это здание нравится. Тарихи йортның хуҗасы Картли ширкәте мөдире Марат Барнабишвили. Идет о том, что мы хотим что-то снести. Нет, вы нас не за тех принимаете, я вам так скажу сразу. Барнабишвили йортның тарихи әһәмияткә ия булуына шикләнә. Бинаның чираклы рәвештә генә дәүләт тарафыннан сакланырга тиешле объектлар исемлегенә керткәннәр ди ул. Все это знают, когда вот эти список составлялся, туда попадало все подряд. Вот, ну, Как вы откуда узнаете это? что это? Что попало все подряд? Ну, потому что все так говорят. Исемлекләр төзегәндә бөтен бинаны рәттән керткәннәрен һәркем белә. Каян беләм, чөнки бөтенесе шулай сөйли. Йортның тарихи әһәмияткә ия булмавына Картли ширкәте экспертиза ясаткан Петербург белгечләре моны раслый. Шуңа судка мөрәҗәгать иттеләр. Историко-культурный опорный план города Казани. Татарстан арбитраж мәхкәмәсендә судка бирүче ширкәт вәкилләре ни өчендер бүген килмәгән иде. Бары җавап бирүче як. Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитеты үзенең дәлилләрен китерде. Суд считает необходимым выяснить интерес заявителя. Сегодня оснований исключать этот объект абсолютно нет. Бу объектны исемлектән алуга бернинди җирлектә юк. Без үзебезнең фикерне дәлилләячәкбез. Бина Казанның тарихи җирлек объекты буларак лаеклы төстә керде. Моны дәлилләр өчен берничә ел эш башкарылды. Бу йортлар шуның каркасын тәшкил итә. Документлар буенча тарихи объект дәүләт тарафыннан саклана. Бу эш буенча суд әле дәвам итәчәк. Бүген хөкемдар аны 25 июньгә күчерде. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.